2020 ел зәйдә сәламәтлек саклау елы шигаре астында узды. Кызганыч, район үзәк дәваханәсенең әлеге ел уңаеннан планлаштырылган зур чаралар пандемия сәбәпле тормышка ашмый калды. Медицина хезмәткәрләре өчен узган ел ничек килде соң? Бу турыда 5 февральдә энергетик мәдәният сараенда узган медицина советында район үзәк дәваханәсе баш табибы Айдар Фатыйхов сөйләде. В целях сдерживания инфекционных 2020 ел безнең тармак өчен башлыча COVID-19 коронавирус инфекциясе белән көрәш елы буларак узды. Зәй сәламәтлек саклау системасы кыска гына вакыт эчендә әлеге авыруны ачыклау һәм дәвалау буенча киеренке шартларда эшләүгә күчерелде. Пандемияның башлангыч этапларында коронавирусны дәвалау буенча төгәл алгоритмнар булмау, күп кенә коллегаларыбыз олы яшьтә булу шартларында без эшне яхшы гына оештыра алдык. Бер генә табиб та үз эш урыныннан китмәде һәм үзләренең һөнәри бурычларын үтәүне дәвам итте, ди Айдар Фатыйхов. Узган ел медицина хезмәткәрләренә мәкерле вирус белән солдатлар кебек көрәшергә туры килде. Һәм моның белән алар табиблык эшенә тугрылык, һөнәри осталык, сабырлык һәм түземлелек сыйфатларын саклап, халыкта зур хөрмәт казанды. Рәзимә Кашапова, Илвия Казамарова, Зәй хәбәрләре.